Соңгы арада мошенникларның зәйлеләргә мессенджерлар аша шалтырату очраклары артты дип хәбәр итә полиция хезмәткәрләре. Узган ел мондый төр алдауларның 72 очрагы теркәлсә, быелның 3 аенда инде 35 кеше телефон аша алдакчылар кармагына эләккән. Мошенниклар еш кына WhatsApp'та 900 +88 +375 белән башланган номерлардан шалтыраталар. Кеше ышанырлык итеп теләсә кайсы банк рәсемнәрен урнаштыралар. Күп чиракта имеш өченче затның аның исеменә кредит рәсмиләштерүен хәбәр итәләр. Говорят, что мы сейчас проводим проверку, и вот в ходе нашей проверки обнаружилось, что ваши банковские данные, персональные данные скомпрометированы неким лицом, которого мы сейчас устанавливаем. На вас он пытается оформить ваш кредит. В данном банке указано типа Сбербанк, ВТБ или Акбарсбанк. И на эти кредиты он уже оформил, уже одобрен банком, но мы это зафиксировали и хотим это отменить. Но сами отменить не можем, это можешь сделать только ты. Для этого вам нужно оформить зеркальный кредит. Кредитны гамәлдән чыгару өчен кирәк дип ышандырып, СМС хәбәрдә килгән раслау кодларын атауларын сорыйлар. Әгәр дә сез ризалашмасагыз, ялган банк хезмәткәре сөйләм тонын үзгәртә һәм куркыта башлый. Мошенникның ятмәсенә ничек капканын сизми дә калалар. Үз куллары белән 10 меңнән башлап берничә миллионга кадәр булган сумманы башка кеше картасына күчерәләр ди тикшерүче. Үзеңне төрле ялганлаулардан һәм акча югалтулардан саклау өчен таныш булмаган шалтыратуларны алмагыз дип кисәтә полиция хезмәткәрләре.